Авылда эш юк диючеләргә Фәрит Әхлиуллинның җавабы кыска, теләгән кешегә бар. Хуҗалыкта токар булып эшләгән Фәрит эшсез калгач аптырамаган, үз ишек алдында остахана булдырган. Биредә нинди генә эш кораллары юк, тимерләрне кырып, әллә нинди детальләрне ясап куя ул. Моның өчен кайбер станокларны сатып алган, кулдан ясаганнары да бар. Әтием минем столяр-плотник булып эшләде, агач эше белән гомергә. Мин агач эше белән китмәдем, мин шул тимер эше белән, токар эше белән киттем. Яшьли колхозлар вакытында МТСта, мастерскойларда эшләдем инде. Күп еллар Гагарныйда. Хәзер инде Уфа шәһәреннән үземә станок алып кайттым. Шунда авыл халкына ярдәм күрсәтәм. Кемгә нәрсәләр кирәк, шулай. Үземә күпчелек әйберләр ясыйм, мотоцикллар сүтеп җыям, бензопилалар сүтеп җыям, шулай. Кыш көне барыбер зур эш юк бит инде, шулар белән шөгыльләнеп ятам. Менә сүткән бензопилаларым бар, материалларын алып кайтабыз, инструментларын барсында тырышасың инде кирәккәч. Токар хезмәтенә авылда сорау зур. Күршеләрнең мөрәҗәгатендә кире какмый ул. Кемгәдер сынган тимерне ялгарга, кайберәүләрне эретеп ябыштырырга кирәк. Тимер әйберләребез ватылса, сынса, эш коралларыбыз ватылса, һәр вакыт Фәрит абыйга мөрәҗәгать итәбез. Ул беркайчан да безне кире борганы юк, калаҗаеп каршы ала, һәр вакыт ярдәм итә, үзенең киңәшләре белән дә һәр бер әйберне ясап, әйбәт итеп ясап җибәрә. Тирмән ясап биргәләдем, авыл халкына тырышабыз инде, аларны ватылса килеп ибәрәбез. Свар кеше белән дә мавыгып, шулай тырышам инде, бар итеп җибәргә. Авыл халкына терләкләп. Фәрит Әхлиуллинның тагын бер шөгыле ул да булса иске мотоциклларга җан өрү. Ташланган тимер томырны яңадан җыеп көн күрештә кулланырлык итеп ясап куя ул. Оста куллы Фәрит, уңганлыгы өчен авылдашлары шулай хөрмәтли дә үзен.